И так ходов полно, давай. Вот да, в кучу ходи, чтобы они сплощенно шли, солдаты. Энергия стадионында физик мөмкинлеге чикле кешеләр 10 көнлеге буенча шашкы турниры бара. Район инвалидлар җәмгыяте әгъзалары бик теләп спорт ярышына килгәннәр. Шәһәрдәшебез Әнисә Шәйфиевага шашка уены кечкенәдән таныш. Хәзер дә бик яратып уйныйм, уйлау сәләтен арттыра ди ул. Ел сайын шушы инвалидлар декадасы кысасында оештырыла торган турнир бу безнең. Ул ел сайын оештырыла, без инде шуңа күрә бик теләп дуслар белән очрашырга дип, бер-беребез белән күрешергә. Сәламәт яшәү рәвешен чагылдыручы әлеге бәйгедә дистәгә якын шәһәрдәшебез катнашты. Алар барсы да район буенча гына түгел, республика күләмендә оештырылган турнирларда даими катнашып, алдынгы урыннарны яулап баручылар. С детства уйнаган мин, потом уйнамадым. А потом как начали вроде мында уйнарга. Жюри башладык соревнованияларга. Так вроде все нормально. Всегда очрашабыз бөтенебез белән менә уйнаучылар. Бер рәхәтләнеп искә төшә бөтен нәрсәләр. Җиңүчеләр медаль грамоталар белән бүләкләнде. Иң мөһиме ярыш дустана җылы мөнәсәбәттә барды. Турнирда катнашучылар көчләрен сынау өчен генә түгел, үзара күрешеп аралашу өчен дә килгәннәр. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре.